Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге Республика гимназия интернатының ялкын өлгеле балалар театры хәйрия акциясына кушыла. Ижади төркемдең «Мин бишкә тиклем ханаем» спектакле мөмкинлекләре сикләнгән балаларга күрһәтелә. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Башкортстанның атказанган артисты Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры, ялкын өлгеле балалар театры итәкчесе Илнур Лукманов. Һаумыгыз, Илнур. Хәерле көн. Шулай итеп, ялкындар кушылган хәйрия акция турында интекләбрәк һөйләгәгә, ул нинди хәйрия акция һәм нинди оешмаларга, балалар оешмаларына күрһәттегез бу спектакльдә? Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге ялкын өлгеле коллективы 2010 елдан бері хезмәт итеп килә, әлегә бүгенге көнгә кадәр инде быелгы елда инде бана без былтыр була инде бана алдыбызда бана диплом ята. Ошо әле әйтеп үттегез бит инде Михаил Бартановтың «Мин бишкә тиклем ханаем» әкияте менән балалар һәм үсмерләр фестивалендә беренче дәрәҗәле дипломга лайык булдык. Бу республика конкурсы иде, шулай? Бу республика конкурсы инде. Һәм инде бу бере булга, икенчесеннән без һәр вакытта ла мөмкинлекләре сикләнгән балаларга һәр вакытта ла ел һайын хәйрия акциялар үткәрәбез. Быелгы елда бана ялкын өлгеле коллектив менән эшләргә булдык, чөнки төрле сараларда төрле балалар ни өчен үткәрелә, чөнки бу үзем укыткан балалар ян-яктан да үзләрен астындар дип шундай максат куя. Максат куелына, шундай максат менән эшләнә. Бу бер булһа, икенчесеннән инде бұл хәйрия акциясына бергәләп әсә йөрәге проекты председателе Гөлшат Әхәт кызы Ибраһимова менән берлектә эш алынып барылна инде. Яңа уны проект асылынды, менә балаларга тигән. Ошо проект менән инде без хәйрия акцияларын үткәрәбез. Менә ошо дөйм проектларны үз алып тора. Ныклы гаилә исемле Бердәм Рәсәй партияның проекты инде. Һәм ошо бөтен дөйм алганда инде эштә алып бара. Рәсәй Федерацияның федераль федерация буенча мәгариф, фән һәм мәдәният буенча континент рәисенең беренче урынбасары Лилия Салават кызы Гумәрова кул астында эш итәбез инде. Ягъни бында балаларга үзләренең иҗат имешләрен тәкъдим итәбез, шулай бит. Мөмкинлекләре сикләнгән балаларга күрһәтәбез. Бына улар үзләренең тиктерләренең шундай сыгыштарын ничек кабул итә? Максатка өлгәшеп буламы? Максатка әлбәттә өлгәшеп була. Бына әйтәм бит инде укыткан балаларды нисек тә булһа, уларның бәләкәйдән ук талаптарын асу, гореф-гадәткә, уларның бана үз күзләре белән күреп, һәм дә инде ярдәм, кулга тигән максаттар куярга без тиешбездер дип уйлыйм. Без монда бит инде әкият кенә куймайбыз. Улар менән төрле файдалы уеннар үткәрәбез. Үзебездән менә хәйр садакалар бүләк итәбез, анда балаларга бергәләп уеннар үткәреп, һәм дә инде арагынан ошо әкиятте үткәреп, фото төшеп, уларның уй-фикерләрен тыңлап, хушлашып кайтып китәбез. Нинди фикерләр итә балалар? Уларның уйнаһылары килә. Бана шундай әлеге вакытта аралашу сикләнгән вакытта уйлар бар, бана улар менән әкият барышында уларны уйнатып карарга тигән. Инклюзив спектакль. Шундайрак ой бар инде. Алла бер тормышка ашыр дип уйлыйм. Күп фраулары бана шул балаларның уйнаган вакытта хүлләрен онытмавы, нисегрәк теге хайваннарны нисек уйнагандарын һорашалар инде. Әйткәндә, ни өчен бына ошо спектакльдә һайланыгыз? Мин бишкә тиклем ханаем. Ябай гына исеменнән караганда спектакль һәм шулай да. Бер яктан ябай да, әмма ләкин бит уның фикере, онда төпле фикере ниндәй зур тәрбияви сифаттар ята. Шуңа күрә был беренчедән
теге еңел күренһә лә, инде икенче яктан караганда балаларның сәхнәле уй фикерләрен әйтә белүләре, җиткерүләре тамашасыга шулай бит. Шулай ук үзләрен ян-яктан асу инде. Димәк, был тәү сиратта тәрбияви сара дип әйтергә кирәк, хәйри акция шулай бит. Бына ялкын ул инде 10 ел эшләй дигән һәм бына ошо 10 ел дәвр эсендә төп максатыгы да балаларның талантын асу ине. Ошо максатка өлгәшә алдыгызмы? Бәлки театр факультетын хайлаган укучыларыгыз да булгандыр, чөнки сәнгать гимназия интернаты. Бына әле генә килгәндә Өфө сәнгать институтынан Гөлсөзәк Дәүләтбай кызы шылтыратты. Уның менән һөйләшеп киттек тә, ул әйтә инде, Илнур Флер улы, һеҙҙең хәҙер бер армияға итте инде. Тәрбиәләнселәр. Иншалла, дип әйтәм, сөнки 10 елдан бирле балаларның сәнгать академиясына түгел, төрле режиссура өлкәһендә лә үзләрен укып сыгып әлеге вакытта хезмәт итәләр. Бана дөресен әйткәндә, ел һайын 6-7 бала безнең сәнгать институтына гына түгел, Петербургта ла, Мәскәү калаһында ла, Казан өлкәһендә лә, Казан калаһында ла укып сыгып театрларда хезмәт итәләр. Бына ошо бәхет түгелмени, ошо куаныч түгелмени. Бына дөресен әйткәндә инде кая бер теге студентлар да булды. Үзләрен таба алмай, илап ултырган укучыларны кулга шайтып итәкләп, һинән була дип, шайтып үзенә ышаныс тәрбияләү, үзенә асыл талантын, шулай бит. Иңлеме сәнгатьнең дә бәлки төп максаты, төп бурысы шулдыр. Без һездә шулай ук Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башка дәүләт педагогия университетының Корус халык театры итәкчесе дип тә беләбез. Әлеге вакытта был театрның уңышлары нидә? Корус халык театрының уңыштарын әйтер алдынан һәргә бер яңалык әйтәм. Күптән түгел бына былтыр инде безгә Башкортстанның атказанган халык иҗады коллективы дигән исем бирделәр. Шуның менән котлайбыз, ихлас күңелдән. Зур рәхмәт һеҙгә. Нинди уңыштар өсендер мөгаен шулай бит, чөнки беләбез Акмулланың юбилей айкадлы спектакль куелырга тиеш ине университетта. Акмулланың беренче этаптагы спектакле куелынды. Фәнис Янышев менән эш иткән бер детален кәүдәләндердек без уны. Оның буенча спектакль эшләнек. Әмма ләкин был гына тукталып калмайык дип, Акмулланың моны 190 еллыгына Акмулланың бөтә дөйем булган тормышын һүрәтләргә дигән менә пьеса яздык инде, яздым инде Фәнис Янышев менән бергәләп инде. Әмма ләкин ошо пандемия аркаһында студентларның онлайн уку аркаһында менә шулайрак әдрәк кенә шундай кисектерелде димәк. Кисектерелде инде. Ничек студентлар хагынамы? Әлбәттә, менә шылтыраталар, шул тиклем нык кемдердер хактай да, сөнки инде 3нче ел бит, инде 3нче елга китте, шуңа күрә кемдердер сак теге сәхнәне һидеп, тоеп, образларын сыгыра башлагайнылар, кемдердер быел елда 5нче курста. Шуңа күрә әдрәк кенә Демәк, яңа исемдәр дә саха һеҙгә, шулай бит, студентлар араһынан. Шулайдыр да. Яңа яшь көстәрҙе йәл битергә, беренче курстарда, икенче курстарда йәл битеп, яңа көстәр асырга һәм әлбәттә Акмулла спектакле ул университеттың сәхнәһенә лә аҙаҡтан инде Өфө ҡалаһының башҡа сәхнәләргә лә сығыр тигән ниәттәбеҙ. Шулайтып ышанып ҡалабыҙ, әйтәм бит инде бына был яңы яҙған пьесала Акмулланың бөтә тормошы булһа, икенсе яҡтан монда фольклор да бар. Башҡорт халҡының ғөрөф-ғәҙәттәрен бөтә индерҙек инде. Ә нинди сығанаҡтарға таяндығыҙ был сценарийҙа яҙған саҡта? Бөтә 30 ел дәүрендә алып барған тормошон белеп эшләгән Фәнис Янышев бөтә булган ысынбарлык форматта тормошын бөтә һүрәтләнек инде. Сынапта көтөп калабыз бында спектакльдә. Алла бирһә тырышабыз инде. Бына шулай итеп, үсмерләр һәм студентлар өсөн театр түмәрәге ул ни өсөн кирәк?
Бына беләһегезме, был бит театр төңәрәктәрен бына әлеге вакытта шундай указга кул куелды бит инде, бөтен мәктәпләрдә тергәләргә дигән. Бына мин бик нык шатмын. Чөнки был бәлким кайбер ниләр укысалар, Бәлки укытучыларга мәшәкать тә өстәйдер, шулай бит. Уныһы ла бар. Ысынлап та бардыр да, әмма ләкин балалар, улар үзләренең үҙен асалар. Улар төрле бына темпта төрле характерлы балалар бар бит инде. Кемдердер үзләрен асалмаган, кемдердер гиперактивный, кемдердер активный бит инде. Шуңа күрә был бөтә 50-гә 50 уртаһын тапкан, алтын уртаһын тапкан бына ошо белем усагы ул театр төңәрәге. Бында балалар үзләрен табу гына түгел, улар тормышка карата үзләрен асалар. Үзләрен нисек тоторга, нисек һөйләшергә, бана үзләренең истәге булган, аса алмаган уй теләктәрен, фикерләрен улар бана ошо сәхнәле асып тормышка саралаш дип әйтергә кирәк. Һәм әлеге вакытта балалар бит инде гаджет экраннарына бирелгән һәм бына ошондай тере сәнгать төрө тидер бит инде театрда. Әгәр дә балалар бер-бер һәмән күзгә-күз аралашып һөйләшәләр, аралашалар икән, был үзе зур кыйммәт. Шулай бит инде. Кыйммәтле эш. Һәм әлбәттә һеҙҙең театрда ла үҙегеҙҙең эшмәкәрлегегеҙ дауам итә, ролдәрегеҙ. Бына ошо ижади эшмәкәрлек араһында балаларға ла игътибар бүлеүегеҙ ул зур баһаға лайыҡ дип әйтәйек. Был эшмәкәрлегегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Амин. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп безнең студияла Башҡортостанның атҡаҙанған артисы, Ялҡын өлгөлө балалар театры һәм Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Ҡорос театры етәксеһе Илнур Лоҡманов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.